Karşı düşmesin beni merhametim bilen sürmezsen Atmacakta sarman uyarına Yanlarında denge bağlarına Öğreneşim başlatırım yana Şilesin bu başı bağlarına Atmacakta sarman uyarına Yanlarında denge bağlarına Öğreneşim başlatırım laureatları hem konakları alkışlı bizlerin. Hayırlı kiş, kadirli dostlar, hayırlı kiş, kadirli milletteşler, hayırlı kiş, kadirli Meskavliler, ister misiniz? Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, уважаемые соотечественники! Здравствуйте, уважаемые москвичи! Sizni Erkev Zal ismidagi 2-chi Qo'lg'ala festival beygining Yumg'oqlov gala konsertida qo'ynar salamlaymiz. Beygining final so'ylab olу turlari Qozonda 2021-yilning oktyabirida o'zdi. Endi biz bugun birida zo'r motor shoraning shohidlari bo'lib turamiz. Beygining Yumg'oqlov tantanasi. Qadrli do'stlar, totar kishisi har bir zo'r ishga motor so'z izgetilak bilan kirishini farz ko'ra, shuni esda tutib, salamlash uchun so'zni Tatariston Respublikasining Rossiya Federatsiyasida to'lov vakolatli vakil o'rinbosari Fayzulin Emil Viner o'g'lina ham Moskvaning Tatar milliy madaniy muxtariyati raisi Farid Farizullo Farizovga topshiriladi. Rahim etingizlar. Hayırlı kech, hurmatli do'stlar, hurmatli millatdoshlar, barig'izni da bugungi motor kechada Tatariston Respublikasi to'lov vakolatli vakilligi, Tatariston Respublikasining Premier ministr o'rinbosari, to'lov vakolatli vakil Ravil Klimovich Ahmedov ismidan chin ko'ngildan salomlaymiz. Alfiya opa Avzalova Alfiya opa Avzalova u
күктә, эстрадада иң якты йолдызлар арасында иң яктысы, иң матуры булып санала. Безнең эстрадада андый кебек йолдызлар бик артык күп түгел иде, ләкин алар арасында Әлфия апа һәр вакыт Мәскәүдә, Татарстанда кайда гына кеше яшәми, шул урыннарда һәр вакыт иң матур концертлар, иң матур җырларын безгә барыбызга да бүләк итте. Һәм инде кеше китсә дә, ул безнең йөрәктә яши. Ни өчен? Чөнки аның иҗаты яши. Аның җырларын җырлыйлар. Менә бүген дә мин әле хәтерлим, Әлфия апа Агзалова Кремль сараенда 2010 елда Илһам абый белән бер сәхнәдә концертлар биргән иде. Әмма дә ләкин бүген Әлфия апа таң Мәскәүгә килде. Безне шатландырырга. Һәм инде шул килүләр, гастрольләр инде бер дә туктамас, ел саен шулай итеп Әлфия апаның иҗаты монда кайтып килеп торсын. Амин. Соңга бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Менә сез килгәч, менә бу мирасыбыз, мәдәниятебез, татарның милли байлыгы яшәячәк. Һәм инде зур рәхмәтләр менә бу концертны оештыручыларга. Бар артистларыбызга. Инде без аңлыйбыз, без беләбез, инде бу зур эш Татарстаннан монда килеп шундый матур концертлар оештырып китүе. Шуңа зур рәхмәт сезгә барыгызга да. Тагын да күп итеп очрашырга насыйп булсын. Сезгә хөрмәтле тамашачылар, күңелләрегезгә хуш килүен теләп калабыз. Рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, укытучылар, милләттәшләр, барыгызны чын күңелдән сәламлыйм. Аеруча безнең сөйкемле хатын-кызларыбызны. Бүтән сүзне ничек әйтергә кирәк булса, Эмиль әйтте инде. Безнең җитәкчесе Национальной культурной автономиясының президиумы. Зульфия Гүмерова, сезне котлыйбыз. Нык саламлык, иминлек, гаилә бәхетле ике дөньябызда да Аллах рәхимле сезгә булсын. Сезнең идәнгә бүлекне салып, сезне котлыйбыз. Күп сөйләшмәбез, файда юк. Тыңлыйбыз сезне концертны. Рәхмәт сезгә бик зур рәхмәт сезгә, кадерле дуслар. Эмиль әфәнде, Фәрит Фарисович, бик зур рәхмәт сезгә. Шундый матур җылы сүзләр безгә әйттегез. Алла бuyurган булса, ел сайын тырышырбыз Мәскәүгә килеп. Ике мәртәбә елына бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәтемне белдерәм. Бик зур рәхмәт.